Бүген якшәмбе һәм безнең районда базар көне. Хәзер Төркиядә нәрсәләр саталар, сезнең өчен дә бераз күзәтү төшердем. Безнең юлыбыз гадәттәгечә чәчәкләрдән башлана. Бәяләре бер бәйләм өчен 50 лирдан 500-гә кадәр. Күрүегезчә, зәйтүн сезоны дәвам итә. Менә монда авыл йомыркалары һәм гөмбәләр. Бер сатучы Динәгә мош-мулла дигән җимеш бүләк итте, кайткач ашап карыйбыз. Алган юк иде. Хәзер гранат сезоны, бәяләре түбән, әмма апельсин һәм мандаринның сезоны булса да бәяләре әле төшмәгән. Кәбестәләр арткан, кабаклар. Ел әйләнәсә җаның теләгән җиләк-җимеш яшелчәне алып була, ләкин аларның бәяләре генә үзгәрә. Менә манго һәм авокадога да хәзер түбәнрәк бәяләр. Шулай ук сатуга айва чыгып килә. Бая күрсәткән герман мош-мулласы. Соңгы атналарда мин аны еш күрәм. Хөрмә инде әлбәттә, ләкин әле барыбер бәясе югарырак минемчә. Менә мангоның килосы 300 сумга да таптык. Гранатның да төрле бәяләре бар, 20-25 лира уртача. Шулай ук килосы 25 лирга грейпфрут та очрады. Без кирәк әйберләрне җыйдык та өйгә кайтып киттек, өлгердек, ул арада яңгыр ява башлады. Видео кызыклы булса, сездән реакциялар көтеп калам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.